Камышлы районында кечкенә генә Чулпан авылы урнашкан. Ул Самар өлкәсендә күренекле булмаса да, монда бик актив татар халкы яши һәм алар да татар мәдәниятен, гореф-гадәтләрен үстерүгә үз өлешен кертергә тырышалар. Берничә ел буе авылда Сабан туй бәйрәме үткәрүе тукталган иде, ләкин бу елны Чулпан авылына 85 ел туа. Шул уңайдан авылдашларыбыз зур бәйрәм, зур Сабан туй үткәрергә ниятләнәләр. Бу бәйрәмне оештыруда Әсхәт Жумадилов ярдәм итә һәм ул безгә авыл юбилее турында сөйләде. Бу бәйрәм безнең приурочен 85 еллыгы авылның образованиесына. Бу бәйрәмдә яңалыкларны шушы бу бәйрәм организация ителгән инде нәрсә дип әйтим. Нигә халыкны чыраштырып, күрештереп, ничәкләр еллар күрешмәгән кешеләр бар, бергә шушында җыйнаулашып, күңел ачырга инде. Менә шул теләге шул инде. Кунаклар бөтенесенә объявлениелар ебәрдек, күп халыкка читтәгеләргә, аналарга, кешеләренә хатлар язып ебәрдек, кайтыгыз дип. Бергә безнең шушы сафлыклы көн белән уртаклашырга, бәйрәм итәргә, авылдан чыгып киткәннәргә, читкә китү, тормыш итүләргә иткәннәргә инде. Аннан соң монда менә бөтен җирдә бит инде монда халык. Бөтенесен шулай итеп менә бергә җыярга тырыштык инде. Бөтен Буган килгән хәбәр интернет буенча, ни буенча менә кемнәрнең кем күбесе сәлам хатлары ебәрде инде, кайталмый соңрак кешеләре. Даже шигырьләр белән районны Казан аша бирекмәләре биргәннәр. Әйтәм кирәкме Казаннан инде үзебезнең район гәзитенә биреп, менә кемнәрнең анда сәлам хатлары килгән, Сабан туйда укып китәргә дибез. Ничек дип әйтим бүгенге көндә? Авылның дәрәҗәсе инде бүгенге көнгә көтәрелергә дә может бу как бы сама реклама шикелле дисәң инде менә что дөнья йөзендә Чулпан авылы бар икән әле, аның кешеләре дә тиктормый икән дип. Шунда үзебезнең значит шул Сабан туйда сөйләп китәбез инде доклад где-то 20-25 минутлык Чулпан авылының ничек образоваться ителгән, нәрсә кәйфләнгән, менә бүгенге көнгә, бүгенге чорга кадәр ничек яшәгән. Шундыйрак инде гүзәл анда. Ничек менә сөйләсәң күп, менә телефон разговорында да утыра кич уйна улам дип вопрос. Финансы ягы, значит, администрациядән Газпромнан 45 мең безгә инде менә шушы выделять итәләр, шушы бәйрәмне уздырырга. Аннан соң 20 мең үзебезнең районный администрациядан калган суммаларны инде менә шушы вакыт закратларга, организационный вопросларга үзебезнең халыктан инде җыелган акча белән. Шулай итеп, барыгызны да Чулпан авылына Сабан туй бәйрәменә чакырабыз. Башлана сәгать 10-да.